Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Біз бүгін Урман урамында 41-ші йортта Османова Гүлнарада. Мегенге машалла сіз яратқан. Так, әнигіз. Әнигіз мен дейді. Шулай мені? Ұяла? Мақсаты біз күшілі шәһәрдәшләребез белән очраштырырга, шулай таныштырырга. Шуңа күрә беренчедән инде мин шулай гадәтчә сорыйм сезнең исемегезне. Исемем булай минем Гөлнара. Без булай таныш, шулай бит инде. Бер-беребезне күргән бар, әлхәмдүлилләh, шулай төрле чараларда күрешәбез бит. Әмма ләкин якынрак бер-беребезне белер өчен мин инде бераз сезгә сораулар бирермен, сез инде җавап бирәсез, ярамы? Шулай әкрен генә. Яра, Аллаһның рәхмәтләре яусының беренче, чөнки һәр кеше әле шулай кунакка чакырмый. Кемдер ояла инде, кемдер ничектер читенсенә, әмма ләкин менә сез инде без сорагач, үзегезгә чакыргач, инде без тизрәк килеп җиттек. Шуңа күрә Гөлнара әзрәк үзегез турында сөйләп китсәгез иде. Сынауларым минем 7 яшьтән башланды инде. Ул вакытта беренче класска баргач, күзем күрмичә кайттым мин. Больницаларга жүртеп, тикшертеп, минем инде хәлләрем калмады. Анда әти ул вакытта исән иде әле минем. Әти белән нигә әйтмичә дә тикшерүләр үткәреп, минем 2 мәртәбә арка миемдә пункцияны алдылар. Димәк, бәләкәй чакта, 7 яшь тулган чакта мәктәптән кайтышлы сез күрми башладыгыз, шулаймы? Әти-әнигезгә аннан соң әйткәнсездер бит инде, күрмим дип, ул алар сезне больницага яткыздылар, шулаймы? Сезнең димәк күз күрү ул бер мәсьәлә, сезнең аякларыгыз йөрмәде, дөресме? Аннан соң инде теге пункцияны алгач, минем уже куллар да эшләми башлады, аяклар да эшләми башлады. Гел шулай паралич сукты. Димәк, сезнең шул именно пункция алгач кына шуннан шулай булды. Аңышы кул аякларым минем йөриләр иде, эшлиләр иде. Аңлашылды. Сез больницадан чыктыгыз. Шулай битне, иде бәләкәй кыз бит инде бит. Әти-әни карап тора. 7 яшьтә сынаулардан сынауга шулай булды инде минем. Башта Кашелидан алдым, башым белән, аннан соң эпилепсия килеп чыкты минем. Аннан соң шул моңа хәтле инде. Ягъни шул 7 яшьтә бер үк вакытта шулай башта Кашелидан, аннан соң шул күз күрмәүдән, шулай бер артта китте инде. Әти-әни тырыша, борчылалар, хезмәт кылалар, ничектер булса да сезгә ярдәм итәргә дип дава. Менә нинди чара күрдегез? Мисал өчен, нәрсәдер эшләр кирәк бит инде, әти-әни нәрсә эшләдесең? Ничек ярдәм итәргә, ничек баланы аякка бастырырга? Мисал өчен, ул вакытта әти-әнием янымда иде. Ләкин әтием үлеп китте. Ул вакытта әниемә авырлык кителде. Менә 1 ел үттеме? Ничә ел үтте? Менә 1 ел мин урын астында яттым. Аннан соң 1 ел мин коляскада утырдым. Аннан соң коляскадан утыргач, безгә әйттеләр, бер тренер бар дип. Коляска белән әни шул спортзалга мине китерде. Шул спортзалда мин инде тренер әйтте, калдырыгыз, аякка басачак дип әйтте. Ул нинди тренер, ул кая, ул нинди спортзал булды? Шалыдан инвалидлар белән заниматься итәргә, дәваларга килә ул 3 мәртәбә атнасына. Беренче вакытларны хәзер искә төшерсәң, тамакка тиердә тагылып теге кулларым канап кайта иде. Тренер әйтә иде, тезләнеп йөрергә әйткән инде. Мин шул бөтен залны тезләнеп йөреп, кулларым монда канап кайта иде. Bütün kirileri nitip kaytaydı. Hamanda mesela düşenbe konap kaytsa
шәршәмбе тагын киләм шул спорт залга, тагын шулай. Ничек иредегез сез? Коляска белән сезне әнигез иретте? Әйе. Башта коляска белән не китереп жүрде, аннан соң инде үз-үземне тренировать итә башладым. Үз-үземә тренер була башладым. Ну, шул менә сезне беренче тапкыр каршы алып, ул спорт зал булдымы ул? Әйе, спорт комплекс Шинник. Шинникта сезне каршы алып, шул тренер ул абзыймы, апамы, кем? Ул абый, мөселман абый, Радик Закиров Радик Насипович. Радик абыйбыз. Ул сезне шулай дәртләндереп, ты сможешь, дип Төрле вакытлар булды инде. Ачуланышкан да вакытлар булды. Миндә үҗәтлегем бар. Аның да үҗәтлеге бар. Шуңа күрә без бер-беребезне акыра-бакыра барыбер аякка бастырам дип, барыбер аякка бастырды. Ножки худенькие, жить-то хочется, диде. Шуннан берле мин үз-үземне кулга алдым. Заниматься итә башладым. Бер занятиесендә калдырмый башладым. Машалла, шуннан соң Радик абыйга рәхмәт инде. Ул сезне шулай дәртләндереп, шулай. Аннан соң минем дусларым да булмады бит инде. Анда аралашып, бер-беребезне аңлап. Минем өчен алар хәзерге вакытта мин 15 ел юбилей инде, 15 ел бардыр инде. Дусларым да мин аларны һәрберсен инвалид дип санамыйм. Алар минем шикелле килгәннәр. 15 елдан артык мин жүргәч, мин үзем беләм ничек килгәнемне. Шуңа күрә хәзердә бер колясочник бар, шуны тренировать итәм. Ул да менә коляскадан иренә төшергән. Мен әйтәм, синең әниең бармы әйтәм. Әни гел яныңда гына булмыймы әйтәм. Үз-үзеңне карарга кирәк. Либо син заниматься итәсең, мин әйткәнчә эшлисең, упражнениялар итәсең. Либо эшлисең килмәсә, мин син белән аралашмыйм ди. Юк, аралашкына мин бит барсында эшлим ди. Менә шулай тренер булып биттем битенсенә дә. Хәзер үзегез тренировать итәсең, дә бит. Яхшы. 15 ел үтте, субханалла. Шул 15 ел эчендә мин ниләр генә үрләргә менмәдем. Тренерга әйтмичә мин конкурска Казанга җибәрдем, конкурска. Анда нәрсә эшли беләсез дигәнгә җырлыйм дип куйдым. Бер нәрсә дә уйламыйча, просто беркемгә дә әйтмичә дә, әнигә дә әйтмичә. Икенче көнне карасам, мин турга кирдем. Шул конкурска чакырдылар инде. Әйе, Казанга, әйе. Анда ул махсус ниндәй конкурсмы? Ул конкурста инвалидный коляскага утырга кирәк иде. Мин әйттем, либо мин ходунки белән сәхнәгә чыгам. Минем максатым булды туфлилар киеп, ходункиларга басып, зур сәхнәгә Казанда чыгарга, сәхнәгә җырларга. Җырлау сәләтем минем әнидән килгәндер. Чөнки ул теге мәктәптә укыганда бик матур җырлый иде. Шуңа күрә минем дә теге тартыла башладым. Казанда беренче мәртәбә минем 2019 елда беренче мәртәбә сәхнәгә чыгып җырлый башладым. Машалла. Ну, мин күрәм, син монда бераз әзерләгәнсез. Бу минем иң беренче шул 2019 елда иң беренче бүләгем әйе. Теге сәхнәгә чыкканым. Шул биреп тора миңа. Машалла. Искә төшеп тора инде. Әйе, китеп тора. Так, ну-ка, бу шундый рәхмәт хатлары, дипломнары, машалла. Җырлау гына түгел, спорт буенча да чемпионка по армрестлингу. Машалла. По армрестлингу? Әйе. Гаҗәп. Азнакайда. Азнакайда. Икенче урын алдым. Бу 23 ел бит. Син беренче җырлый башладың, аннан көрәшә башладың. 2003 елда мин шигырьләр яза башладым. Аннан соң мин җырлый башладым. Аннан соң менә спорт белән шөгыльләнә башладым. Машалла. Так. Бу кемнең? Бу Альбина Исмаеваның мероприятиесендә Ихлас йөрәктә мин блогерлар белән җырладым дуэтта. Яхшы. Менә бу спорт. Опять спорт.
Икенче урын, субханалла. Арым спорт. А сез кем белән көрәшәсез анда? Миңа кызык, ничек анда сез басып, анда бит аның махсус шундый бер урыны бар, кул белән көрәшү. Икенче урын бирмәсәләр, мин анда характерымны күрсәтәм. Да, шулаймы? Әйе. Волонтер да монда бар, Закиров. Әйе, анысы да бар. Так, яхшы. Ага. Сезнең күбрәк менә шундый инде Спорт өлкәсендә. Спорт, ага. Ну, спорт бит әле аңа ни кирәк бит әзерләнү. Әзерләнмичә дә менә мин ничектер үзеннән үзе килән шулайдыр. Көчтә шулай. Менә минем беренче җыентык, шул җыентыкта үзегез яздыгыз. әйе, шигырьләрем, беренче шигырьләрем. Машалла. Әтиемә, машалла. Әниемә, машалла. Кара ничек. Бу бөтенесе синең җыентыкмы? Юк, менә бу җыентыкта минем шигырем. Ага, монда язылган татарча. Бу әни турында. Әни. Шундый кызык, матур, машалла. Шигырьләр дә яза безнең Гөлнара. Так, бу диплом победителя. Рубаха да, әйбет. Әйе. Ага, яхшы. Анда да мин җиргәләдем. Так, монда бу вокальное творчество. Әйе. Яхшы. Бу НТР каналында иң хисле җырчы номинациясендә сәләтемне күрсәттем. Машалла, Тәала разы булсын. Яхшы, менә бит. Аллаһның рәхмәте белән иде гына шулай теге борчылып, җыллап, теге күңелләрен төшереп түгел, алга таба максатлар куеп барасыз. Шулай бит инде. Аллаһның рәхмәте ясый. Менә безгә инде күбрәк кызык, менә кем янәшә. Янәшә, әлбәттә, әти-әни, әлбәттә, туганнар, дуслар, шулай бит инде. Шуңа күрә, әлбәттә, без аны игътибарсыз калдыра алмыйбыз. Хәтта әнигез бик ялса да, ләкин сезнең менә шулай, хәтта әнигә шундый матур шигырьләр язу, ул сезнең әнигезгә карата менә шундый мөнәсәбәтне күрсәтә, әлбәттә. Әлбәттә, безнең әниләребез безне ничек бар шулай кабул итәләр, шулай бит инде. Нинди генә сынаулар булмасын, алар аны безнең өчен, безгә җиңел булсын дип тырышалар, шулай бит инде бу дөньяда. Аллаһның рәхмәте ясасын. Әмма ләкин менә әле Радик абзый монда килеп чыкты. Әйе, ансы белән. Радик абзый, әлхәмдә, ул үзе гарип бит әле, ул үзе күрми, яхшы күрми инде ул, ул үзе менә шулай төрле сынауларны кичерә, әмма ләкин менә шулай дәртләндереп, шулай теге вагазләп, өндәп, үгетләп эшли инде ул, әлхәмдүлилләh. Аллаһ Тәгалә шуңа кушкандыр инде миңа шул спортзалга йөрергә, килергә. Элек ачуланша идек. Хәзер инде бер күз карашыннан, бер сүздән үк сразу бер-беребезне аңлыйбыз. Син тегене эшлисең, син моны эшлисең. Шулай. Спортзалда ике тренер как будто. Алхамдулилlah. Аллаһка шөкер. Ну, сиңа карап, яшь җегетләр тагын да дәртләнеп китәдер инде. Юк, мин спорт өлкәсендә мин күбрәк, белмим, иратларда әйтәләр ничә бала икән дип. Спорт өлкәсендә мин иң яратканым ул армрестлинг и милли көрәш. Милли көрәшне мин бер кашан да калдырмыйм. Күп ничек көрәшәсез? Юк, мин үзем көрәшмим, мин көрәшне карага яратам. Карага яратасыз. Аңладым. Ел сайын мин гаҗәпләнмәсмен, әгәр дә сез көрәшәсез. Шуңа күрә ансы да булыр әле. Аякларыма басып. Иншалла. Әмма кул көрәшү үзе шундый күбрәк иратлар, спорт бит инде ул иратлар өчен. Шуңа күрә, әгәр дә хатын-кызны күрсәң, менә шул кул белән көрәшә торган хатын-кызны гаҗәпләнәсең. Монда сез менә шундый сынаулар кичереп, әле шулай үзегезне күрсәтәсез. Аллаһның рәхмәтендә булыгыз. Безнең шундый гадәтчә сораулар, ул да булса ничек көн үткәрәсез, көн тәртибе сез ничек уянасыз, аннан соң ничек кая барасыз, нәрсә эшлисез? Көнем минем үтә башланып китә. Башта әнине эшкә узатам. Аннан соң спортзал көне булса, мин шундый, белмим, ничәктер иртә торырга яратам. Иртә торам, ураза вакытларында да ураза тоттым. Ураза тоттыгыз, машалла. Тоттым.
Иртә белән тору ул миңа проблема түгел. Иртә белән торам, җыенам, спорт залга китәм. Обедка кадәр мин спорт залда. Аннан 1-2 сәгать өйдә ял итеп торам. Үз эшләрем белән эшлим. Әни эштә булса, ашарларга пешерәм. Былай урында утырып, кешенең күзенә тилмереп карап, анда түгел мин. Кирәк җирләргә барып кайтам мин. Иң мөһиме әнигә генә әйтеп китәм дә, мин шунда китәм, җөрмәгән җирем калмый. Мин көн эчендә мәсәлән, вакытларым булганда, спорт залга бармаган вакытларда теге нәрсәдер җитми көндә. Нәрсәдер теге каядыр барып кайтмагач, нәрсәдер җитми, каядыр барып кайтасы килә. Гадәтчә инде менә безнең шәһәрдәшләр безгә ниндидер үгет насихат. Бу дөньяда үз сүзле булмасагыз, үз максатыгызга ирешә алмаячаксыз. Шуңа күрә иң мөһиме максат куярга үзеңә һәм шул максатка барырга. Ничек кенә авыр булмасын, барыбер алга барырга кирәк. Авыр булса да барыбер алга. Алга таба барырга дип менә шундый киңәшләр бирдегез, әлбәттә, Аллаһның рәхмәтләре яусын. Әлбәттә, безнең максатыбыз шул бит инде. Максатыбыз бер-беребезне ничектер шулай күрү иң беренчедән. Бер-беребезне шулай күреп, белеп, бер-беребез өчен борчылып, әлбәттә, бер-беребезне сагынып, что-то югалдың син каядыр дип күренмисең дип, бер-беребезгә игътибар биреп, ниндидер булса да, исәнләшү үзе бер игътибар, хәлләрне белешү үзе бер игътибар. Шуңа күрә шулай бер шәһәрдә яшәп, бер-беребезне борчылып яратып, шулай бер-беребезгә якынрак булырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын.